In daylight, Җиребезгә галәмнән көндез карасак, анда илләр, океаннар, болытлар күрергә була. is electric. Төннәрен исә җирдә электр утлары кабына, планетабыз утлар белән балкый башлый. This new Җирдәге төнге утлар төшерелгән бу яңа сүрәтләр Кушма Штатларның Suomi NPP дип аталган иярчененнән алынды. Американ галимнәре әйтүенчә, бу иярченгә урнаштырылган VIRS исемле өр-яңа җиһаз төнге җирнең искитмәле тәфсилле сүрәтләрен тупларга мөмкинлек бирә. Кайбер урыннарда шәһәр утлары төнге күктәге ялгыз йолдызларны хәтерләтә. Кайбер урыннарда галактика өерләрен. galaxies. Иярченнән хәтта Мисырдагы Нил елгасында йөзеп баручы көймә утларын Nile River. һәм якын көнчыгыштагы нефть һәм газ ятмаларында дөрләп янучы факел ялкыннарын күреп була. Middle East. Иярчен караңгы Хималай таулары өстеннән узганда, бу төбәктә кешеләр яшәгән һәм яшәмәгән урыннарны аерып була. Бу сүрәттә хәтта Төньяк белән Көньяк Корея арасындагы сәяси шикләрне күрергә була. Сары диңгездә балыкчы көймәләрдә шик сызыгы буйлап төзелгән. Ләкин утларның барысы да электр түгел. Австралиядәге утлар шулай ук якты балкыса да, чынбарлыкта урман янгыннары. This new view of Галимнәр әйтүенчә, төнге җирнең бу яңа сүрәтләре без яшәгән урыннарны өйрәнүдә һәм дә кешелекнең җир шарына булган йогынтысын ачыклауда уникаль мөмкинлекләр ача. how faint or how bright their lights shine.